Илаһи амин. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Я Раббым Аллаһ ошбу укылган Коръән аятларын кабуллардан эле Раббым. Я Раббым Аллаһ шушында Казан нуры мәчетенә җыелыштык, Синең рәхмәтеңә лаеклы булабыз дип, һәрбер адымнарыбыздан әҗер-савапларын насыйп әйләп, һәрбер адымнарыбыздан гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ укыган фарыз-сөннәт намазларыбызны, Я Раббым Аллаһ мәчеткә атлаган адымнарыбызны, әйткән тәсбих-зикерләребезне, кылган рукугъ-сәҗдәләребезне, биргән хәер-сәдакаларыбызны, тоткан уразаларыбызны, үткәргән таравих намазларыбызны, кылган барча изге гамәлләребезне кабуллардан әйләп, шуларның әҗер-савапларын, я Раббым, кыямәт көннәрендә, гамәл дәфтәрләрендә, Синең мәгъфиратыңда, җәннәтеңдә күрергә насыйп ит, я Раббым. Һәм, я Раббым Аллаһ, шулай ук хасил булган әҗер-савапларын шушы дөньяда, сәламәтлекләребездә, байлыкларыбызда, иманнарыбызда, бала-оныкларыбызда күрергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, укылган Коръән аятларыннан хасил булган әҗер-савапларын мәрхүм-мәрхүмәләребезнең, кемнәр бездән дога өмид итеп яталар, һәрберселәренең рух шәрифләренә ирештер, я Раббым. Аларның каберләрен нурлы ит, хисапларын җиңел ит, Синең мәгъфиратыңа ирешеп, аларга иң олы җәннәтләрне, Фирдәүс җәннәтләрен насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, һәрберебезнең гаиләләребезгә өлфәт һәм мәхәббәт, балаларыбызга тәүфыйк һәм һидаять насыйп итеп, ике дөньяның да бәхетенә ирешергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, Аллаһ, илләребезгә тынычлык, җитәкчеләребезгә зиһен, хикмәт насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, Аллаһ, без Синнән генә сорыйбыз, Сиңа гына ялварабыз, Сиңа дога кылабыз, я Раббым. Шушы мөбарәк булган Рамазан айларында, җомга көннәрендә теләгән теләкләребезне, Кылган догаларыбызны кабул ит, Син бит догаларны кабул итүче. Белеп вә белмичә кылган олы һәм кече гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу ит, я Раббым, Син бит гөнаһларны, хаталарны гафу итүче. Я Раббым Аллаһ, һәрберебезгә шушы дөньядан киткәндә Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдүн Расулуллаһ кәлимәсен әйтеп, мөэмин-мөселман булып китеп, каршыңа да мөэмин-мөселман булып, Әйләнеп кайтырга насыйп ит, Раббым. Аллаһуммә инна нәсьәлүкә гыйльмән нафиан вә ризкан тайибән вә гамәлән мутакаббәлән. Аллаһуммә Раббәнә атина фид-дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабән-нар бирахмәтикә йә архәмәр рахимин. Амин.